Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Ләйсен Ханова бүгінгі төп темалар хакында. 22 кешене құтқарып қалдылар, фатир хуҗасы яны булды. Гәснең 4-1 йортында янгын ни сәбәпле чыккан? Оның қоллары алтын иде. Чаллыда Андрей Железнов белән хушлаштылар. Тонылган табибны соңгы юлга озатырганын күп санлы пациентлары якыннары килде. Китапны қолга алганнан соң айырылып булды. Чаллы Татар драма театрының 25 еллыгына зур бүләк театр шәнлегенә багышланган китап дөнья күрде. Иҗат яшәү көчен арттыра, мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен осталык дәресе оештырдылар. Сәламәтлек саклау идарәсендә яңа җитәкче әлеге тармакны Олег Сабаев җитәкләячәк. Аны бүген республиканың сәламәтлек саклау министры Адель Вафин тәкъдим итте. Олег Сабаев Чаллыда ят кеше түгел. Ул 2012 елга кадәр 8 ел дәвамында 5-нче хастаханәдә бүлек мөдире булып эшләгән. Соңгы елларда Менделеевскида үзәк хастаханәдә баш табиб булган. Сәламәтлек саклау министры бүген яңа җитәкче алдына мөһим бурычлар куйды. Ранняя диагностика онкологических заболеваний. Еще один аспект. Яманшыш ауруларын алдан билгеләү мөһим юнәлеш. Кемне диспансерлаштыруга җибәрәбез? Тикшерү нәтиҗәләрен инде алар арасында йөрәк, онкология, эндокринология системасы бозылудан интегүчеләр бармы? Булар барса системалы тикшерелергә тиеш. Адель Вафин онкология диспансерында да булды. Ул бирдәге шартлар белән танышты. Шәһәрдә яман шиш белән авыручылар күп. Заманча үзәк төзү кирәклеге турында инде күптәннән сүз бара. Министр әйтүенчә, яман шишкә каршы көрәшне көчәйтү зарур. Белгечләрнең бу юнәлештә планнары нинди? Бу хакта тулырак иртәгә яңалыклар тапшыруында карагыз. Чаллыда танылган табиб Андрей Железнов белән хушлаштылар. 52 яшьлек травматологны узган җомгада үзе эшләгән 4-нче шифаханә баскычында атып үтерделәр. Гаепләнүче хәзер сак астында. Табибны соңгы юлга озатырга аның күп санлы пациентлары, хезмәттәшләре, якыннары килде. Мәрхүм белән хушлашу сәгать 10-га билгеләнгән иде, әмма кешеләр иртәдән үк килә башлады. Арада Андрей Железновның якыннары, дәвалаган пациентлары, коллегалары. Ничә меңнән кешегә ярдәм итте. Бу үлем менә бу белмим нинди үлем. Ничә еллар уже 9 ел бездә эшләде инде ул. Бик әйбәт кеше булды ул. Бик жалко, бик добрый, бик отказный булды ул. Бөтен городны лечить итте ул. Бик жалко. Андрей Железнов күпләрне җитди имгәнүләрдән соң коткарып калган, икенче биреуләргә хәтта гомер бүләк иткән табиб. Нәкъ менә ул Чаллыда заманча травматология үзәге булдыруның башында торды. Үзәкне алга таба үстерү буенча күп планнары булган, тик барысы да бер мизгелдә өзелде. Без аның белән үзәк ачу буенча эшчәнлекне 2008 елда ук башлап җибәргән идек. Күзләрендәге утны бүген дә хәтерлим. Беренче операциясе турында сөйләгән чагыда истә. Ул уңышлы үткән иде. Андрей Железновка рәхмәт әйтүчеләр бик күп иде. Алар бүген дә килде, күз яшьләрен беркем дә яшерми. Кемдер әле берничә көн элек кенә табиб кабинетында булган. Шуңа күрә күпләр Железнов үлеменә ахыргача ышанып бетми. Бик яхшы кеше иде, менә һәр вакыт кешелекле булды, тәртипле булды. Толып тормаган ояк киемнәргә дә кирегез дип әйтте. Менә шундай аны бик барыбыз да тоңылырбыз. Һаман яраттабыз. Иптәшемне менә аякка бастырды. Менә әле ноябрьнең азагында гына укол ясаган идек, анда лечение алды да, менә иптәшем китте Петербургка. Только шул гына җибәрде. Оның куллары алтын иде. Алтын куллары белән җибәрде ул аны. Хушлашуда дуслары Андрей Железновны шат күңелле кеше искиткеч энергиялы итеп искә алды. Он самый заводной, самый веселый, самый прикольный. Ул безнең арада иң шат күңеллесе иде. Июльдә генә очраштык. Мәктәпне тәмамлавыбызга 35 ел тулган иде. Ул барыбызны таештырып йөрде, гел елмаеп көлеп торды. Соңгы юлга Андрей Железновны алкышларга күмеп озаттылар. Андрей Железновка 52 яшь иде. Аның хатыны тол, кызы ятим калды. Ләйсен Ханова, Гүзәл Хайбуллина, Айрат Закиров, яңалыклар. Табибны атып үтерүче пенсионер исә 2 айга сак астына алынды. Ул тикшерү изоляторында февральгә кадәр булачак. Бу карар шәһәр судында узган шимбәдә кабул ителде. Анда 85 яшьлек пенсионерның Железновны узган елы үтерүгә омтылуы да ачыкланды. Тик ул вакытта кулдан ясалган корал атмый кала. Тикшерү фактлары турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Мисбах Сахабетдинов адвокатына кылган гамәле өчен үкенмәү хакында әйтә. Кеше үтерү зур гөнаһ дип уйлый ул. Табибка булган рәнҗүе басылып барысын да онытачагына өметләнә. Тик берни дә үзгәрми. Андрей Железновны үтерүгә ул аңлы рәвештә бара. Железновны хуррый алмыйм, ул
Yaxşı araştır. Beşinci insanların kabineti olduğunda her vakit kişiler turadır. Otlar, olu kişiler, ayağı sana, kulusundan, dua söyledi. Biraz olarak yaxşı bolandır. Mümin olmalıyım. Nisi çok kadar düşmanlık şuradım, beni kabul etmedi. Sudda gayiplenüşünü tekşirüden koşmayacağını aytdı. Advokat onu iyi arestinde kaldırığını sıradı. Tekşirüşçüler aytınca pensioner indi 2014 yılda ok tabibini o'tirarga tilagan. Şuna ko'ra ular Sahabiddinowni jinoyatga salatli deb hisoblay. Onu 2 oyga soq ostiga oldilar. Поскольку подозревает совершение особо тяжкого преступления. Kishi ayirishga qo'rqini jinoyat qilgan. Munda u salqin qonunliq qonusizlik ko'rsatdi. Sahabiddinov irqda qolgan uchraqda tag'in jinoyat qilirga mumkin. Shulay deb hisoblarga negiz bor. Әлеге jinoyat turida ishlikli Dushanbe kengashmasida da so'z bo'ldi. Тот вопиющий. Bu fojia bizning har birimizni o'ylanirga majbur etarga tiyish. Bir kimdan indigina ranjuv bo'lmasin, kishining umrini uzarga tiyish tugul. Hozir Misbah Sahabiddinovga qarata jinoyat ishini tekshiruv ishi bora. 85 yoshlik pensioner 12 dekabrdan beri soq ostida. Ilsiya Valiulina, Luiza Sofuanova, Yangiliklar. Tağın bir oyanış hali uzğan cumğada qız pistesinde 4-1 yurtunda yong'in chiqdi. 22 kishini evakuatsiyaladilar. O't chiqqan fatir xo'jasi yonib bo'ldi. Ikki shaharda shog'ir holda oshig'ish meditsina yordami xastaxonasiga uzatildi. Yong'in sababi narsada? O'rindan xabarchimiz syujetda. Bu yıllarda 5 katlı 4-1 yurtunda yaşayışçılarga şirattan dış öme uyuştururga turu kildi. İkinciden alıp 5. katka kadar sinadagi hem tüşlemlerdagi eski boya kaldıkları kırgan. Ölemteşiler elektrik şıbıklarını tiziklendirgen. Восстанавливаем телефонную связь. Telefon şıbıgın yalgıybız, yangan şıbıklarını tuğlusun çalıştırabız. Barısı da işleyecek, tiziklendirip bitirdik indi işli. Zeytune Usmanov'ның fatiri yangan fatirdan kopma karşıyakta koridorның ikinci başında ornaşkan. Yangın şu kadar güçlü bulgan, hatta biride de kırım sürümü. Jihaz hem kiyimlerden yangan eskile Zeytune Usmanova bu yurt boyunca cevaplı. Yangan fatirdan kurşisi en birinci bulup nekmene anayı girip kire. Выглянула тут. Çıkıp karasam tütün barısına da işikni şakıp yanabız dep kışkırıp irdim. Alga yangan işikke tabi aşarga gittim. Anan büyük güçlük kaynar hava kildi. Fatir участок inspektori hesabında bulgan, anda 2 irat yaşagan, spirtli içimlikler kullanganlar kilip yaşavşı isen kalgan. Ziyan kurgan kurşiler 84 yaşlık hatın kız hem 48 yaşlık irat, eli de aşığı şerdem kursettu hastahanasında. Были госпитализированы в отделении реанимации. İngillik reanimasiya bölügüne urnaştırgan edik. Hazırki vakitte iski hotka mingirdik. Devalanu kursu öteler, selametlikleri kanagatlendiririk. Adına devamında hastahanadan çıkarlar dep uylayım. Yangın çıkının tüp sebebi temeki tartkında korkunçsızlık hagidelerin ötemi. На момент прибытия Biz kelgende fatir tulusınca yangın bilen kaplangan edi. Şu isepten 5. katka kadar tütün köterilgen. Kişiler çıga almay kalgan, terizeden yerdem sırılar idi. Hazır yangın getirgen ziyanını isepleu işi bara. Güzel Şıhapova, Rim Alexeyeva, Alexey Ivanov, Yangiliklar. Kişiler eminligi birinci orunda. Bugün yetakchilarning ishlikli Dushanbe kengashmasida to'lisi bilan qo'rqinchsizlik temasına bağışlandı. Şolda politsiya xizmatkorlari endi bugun kuchaytirilgan rejimda ishli. Shirshi qo'yilgan maydonlarda huquqchilar tavlik aylanasi kez o'tirashaq. С 31 декабря по 1 января на центральной городской елке будут задействованы 370 сотрудников. Безопасность дорожного движения будет обеспечивать 20 экипажей ГИБДД. Kerak bo'la qolsa üsteme güçler de var. Politsiya boshlig'i aytuvuncha yangi yil choralarini o'tkaruv barishida shahar bo'yicha mobil turkumlar buldirila. Ular fatir bosib, to'lov ishroqlarini buldirmavni ko'zda tuta. Shunday shaxsiy soq xizmatkorlari farpost vakillarida kez o'tirashaq. Yangi yil tunida soq tog'inda kuchaytilar. Территория центральной городской елки Uzak Shirshi territoriyasi ko'chma kirtilar bilan aylantirib olinashaq. Propsk punktlarında ruxsat etilmagan predmetlarni shu hisobdan pirotexnika ishlanmalarini olish uchun grajdanlarni detektorlar osha o'tkaruv uyushtiriladi. Shaharda propsk sistemasi komil tugul. Politsiya boshlig'i xalq ko'p jila turgan o'rinlarni misolga keltirdi. Huquq soqchilari jinoyatchi rolini o'zlari kirib, binolarga yasalma bomba maketi olib kirgan. Energetik, Delfin, Bubblegum, Masterovoy teatri birda ularni birgina kishida tekshirmagan. Bunday ishroqlarni prokuror o'z kontroliga olirga tiyish. Umar shulay dedi. Shunday maktab bog'chalarida da propsk sistemasini kuchaytirishga qo'shildi. и безответственности еще достаточно. Никакие, еще раз говорю, доводы не принимаются, не воспринимаются. Все, что касается безопасности детей в школах, в детских садах.
самым серьезным образом, по самой высокой планке проверяйте. Тагын бер куркыныч янгын. Инде иртәгәдән республикада янгынга каршы көчәйтелгән режим кертелә. Ул 10 январьга кадәр дәвам итәчәк. Фейерверклар җибәрү өчен махсус урыннарда билгеләнде. Алар Җиңү паркы, 37-нче комплекс артында шәһәр пляжы, Мәләкәс елгасы территориясендә. Салют җибәрү өчен ераклыкта билгеләнгән. 50 метров от границ объектов жилищно-коммунального хозяйства. Фейерверк торак йортлардан, коммуналь хуҗалык объектларыннан, халык күп йөри торган урыннардан 50 метр ераклыкта гына җибәрелергә тиеш. Янгын күзәтчелеге һәм полиция хезмәткәрләре рейдлар үткәрәчәк. Бүгеннән чыршы куелган урыннарда хокук сакчылары тәүлек әйләнәсе кизү торачак. Әлеге режим 15 январьга кадәр дәвам итә. Лесенханова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Поездларның расписаниесі үзгәрде. 13 декабрьдән алар Чаллының темир юл вокзалы аша яңаша йөри башлады. Бу якты көн вакыты кимү белән бәйле. Хәзер поездлар гадәттәгедән соңрак кузгала. Яңа расписание майның соңгы якшәмесенә кадәр гамәлдә булачак. На пассажиров это никак не повлияет, потому что у нас продажа проходит. Пассажирларга үзгәреш начар тәэсир итмәй. Булай да билетларны 45 минут алдан сата идек. Ул билет алган вакытта расписаниеның үзгәртелгән булуын күрә. Яңа расписаниены сез экраннарда күрәсез. Үзгәрешләр Мәскәү, Круглое поле, Пермь, Адлер маршрутларына кагыла. Шулай ук Ижаудан Чаллыга һәм Чаллыдан Ижауга йөрүче поездларның да расписаниесе яңаша. Китапны кулга алганнан соң аерылып булмый. Чаллы Татар драма театрының 25 еллыгына зур бүләк театр шәнлегенә багышланган китап дөнья күрде. Иҗат яшәү көчен арттыра, мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен осталык дәресе оештырдылар. Удобные, теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Успей купить квартиру по новогодней скидке 8%. Сувар Холдинг, созидая во благо. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только с 14 по 27 декабря скидка 30%. Подробности по телефону в Челнах 92 60 50. Встречайте Новый год с магазином «Светофор». Тушка цыпленка чемзинка 69 рублей. Горошек зеленый 19 рублей. Свинина на кости 168 рублей. Сладкие подарки от 99 рублей. Зеленый свет низким ценам. Клиника Семенова Вита, Санкт-Петербург. Излишний вес, алкоголизм, табакокурение. Телефон 366 159. Эфирда яңалыклар тапшыруы без дәвам итәбез. Шишмә халыклар дуслыгы йорты үзенең 15 еллык туган көнен билгели. Шуңадан Сара Садыкова исемендәге концертлар залында тантана үтте. Шишмә чын мәгънәсендә төрле милләт вәкилләрен берләштереп торучы мәдәни учак санала. Бирдә 20 милли җәмгыять эшли. Алар нәкъ биредә туган тел мәдәният сагында тора. 25 еллыкка 374 битле өр-яңа китап. Шушы көннәрдә генә Чаллы Татар дәүләт драма театры 25 дип исемләнгән документаль нәфис басма табадан төште. Әлеге басманы белгечләр театрның беренче тулы тарихи язмасы дип бәяләргә дә өлгерде инде. Тулырак хәбәрчебез Илсия Валиуллина сюжетында. Ни кызганыч, ярты миллион халкы булган шәһәргә хезмәт күрсәткән театр бүгенге көнгәчә үз бинасына тиенә алмый. Чаллы Татар драма театрының 25 еллык тарихы 374 битлек китапта урын алды. Басма җитәкчеләрнең котлау сүзләре белән башланып китә. Коллективның 20 еллык эшчәнлеге танылган театр белгече, тәнкыйтьче Дания Гыймранова хикаяләвендә бирелгән. Ә инде 2009 елдан алып бүгенге көнгәчә күзәтүне язучы Айгөл Әхмәтгалиева ясый. Моның авторлары безнең Дания Гыймранова белән Айгөл Әхмәтгалиева, үзебезнең Чаллы язучысы һәм компьютерда биткә салучы, бизәүчесе Илшат Фәррәхов, корректоры Гүзәл Мәрдәнова һәм инде төзүче мөхәррире булып мин Миләүшә Имамова. Мен беренчедән театр белгече түгел, һәм үземнең журналист һөнәре буенча чыккан һәр спектакльне карап, газеталарда, журналларда моңарчыда чагылдыра килгән идем.
һәм китапка әзерләнгән материалда миңа бик җайлы булды. Әзер шималым бар иде. Үзем караган спектакльләр. Китапта театрның иҗат кешеләре бүлеге аерым эшләнгән. Анда бүген театрда эшләүче танылган артистлар белән бер рәттән төрле сәбәпләр аркасында коллективтан киткән артистлар һәм режиссерлар турында да тәфсилләп язылган. Шулай ук төрле елларда Чаллы һәм республика матбугатында басылган 30дан артык мәкалә урын алган. Китап төсле фотолар белән бизәлгән. Инде тагын шуны әйтергә кирәк, туй үпкәсез булмый диләр. Китапка бик күп әйберләрне кертәсә килгән иде. Инде болай дагын аның 25 еллык тарихы тупланды дип бердә күрепмичә әйтергә була. Но әмма ләкин ул шикләнгән. Аның битләре дә шикләнгән. Бөтен нәрсә турында да кертеп булмый. Китапны кулга алганнан соң аерылып булмый. Ничектер менә мин 3-4 көн укыдым аны һәм арттырган сайын 25 ел буе театр гел эштә булган икән. Җыеп карагач, ул бөтенесе күз алдына килә, хәтергә төшә. Театр бер генә минутта тик тормаган. Театр директоры Рашид Файзрахманов идеясе белән эшләнгән җыентык төрле елларда театрны җитәкләгән директорларның һәм коллективта эшләп киткән артистларның исемлеге белән тәмамлана. Бу Чаллы Татар дәүләт драма театрының беренче тулы тарихи язмасы. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Балалар һәм яшьләр иҗат сараенда мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен осталык дәресе оештырылды. Яшь рәссамнар белән шәһәр оешма предприятиеләрендә эшләүчеләр бер өстәл артына утырды. Алар бергәләп иҗат итте. Вероника кечкенәдән үк рәсемнәр ясау белән мавыга, иҗади эш тынычландыра һәм үсендереп җибәрә ди ул. Яшь рәссам Мастихин белән бик җиңел эшли. Майлы буяу белән дә ул күптәннән таныш. Мине майлы буяулар буенча дәресләр бирергә чакыра башладылар. Беренче тапкыр 2013 елда миңа бу бик ошады һәм алга таба да шөгыльләнәсем килде. Әтиәнем миңа бөтен кирәк-яракны алды. Хәзер өйдә майлы буяулар белән эшлим. Осталык дәресләрендә рәсем сәнгате буенча 9 пар катнашты. Алар балалар мәрхәмәт ордены оешмасы канаты астында тәрбияләнүчеләр һәм Катыргы кагаз комбинаты иҗади командасы. Предприятие җитәкчесе дә читтә калмады. Аның иҗади эшләрен парда эшләүче Алсу бәяләде. Я считаю, что он Минем уйлавымча, ул үз эшен ныклы ышаныч белән яхшы эшли. Үзе әйтүенчә, ул аннан канәгатьләнү хисе ала. Картиналар белән эшләү җылы атмосферада үтте. Балалар һәм өлкәннәрне сары көнбагышлар берләштерде. Алар аралашты, бер-берсенең эш күнекмәләре белән уртаклашты. Я получила удовольствие от общения с Никитой. Никита һәм аның әтиәнисе белән аралашудан үземә рәхәтлек алдым. Бик яхшы гаилә, без вакытны күңелле уздырдык. Шулай мавыктыргыч булыр дип уйламаганда идем. Осталык дәресләрендә катнашучылар иҗат эшләрен өйләренә истәлеккә алды. Яшь рәссамнәргә яңа ел күчтәнешләре дә тапшырдылар. Лесенханова, Гүзәл Хәйбуллина, Яңалыклар. Ярдәмгә мохтаҗ балалар өчен яңа ел әкияте, балалар йортында тәрбияләнүче нарасылар өчен 7 диңгез театры актерлары спектакль куйды. Мондый чаралар балалар үсеше өчен бик кирәк ди тәрбиячеләр. Шуңа күрә театр бирдә еш була. Тамашадан хәбәрчебез сюжеты. Раз, два, три, двери в сказку отвори. 7 диңгез театры балалар йорты нәниләренә яңа ел әкият премьерасын бүләк итте. Актерлар биредә еш кунак. Инде 3нче елын алар әти-әнисе сабыйлар өчен хәйрия спектакльләре куя. На спектакле разные направления. Безнең спектакльләр төрле юнәлешле. Алар уен формасында бара, җиңел аңлашыла. Яхшы кеше булырга, әти-әниләрне тыңларга, тәртипле булып үсәргә өйрәтә. Балаларны һәрвакыт чиста йөрергә, тешләрен чистартырга, кулларны юарга да өйрәтәбез. Мондый спектакльләрне әзерләү өчен психолог һәм рәссам киңәше кирәк. Белгечләр декорация төсе, уеннар сайлау, курчаклар белән уйнау буенча файдалы киңәшләр бирә. Чөнки спектакльдәге һәр деталь балага йогынты ясый. Очень интересные постановки, очень красочные куклы. Спектакльдә бик кызыклы күренешләр, матур курчаклар, балалар бик шатланды. Чөнки кичкенәдән алар өчен тойгылы әңгәмәләр, эмоциялар бик мөһим. Бигрәк тә балалар йортында яшәүчеләр өчен. Яңа ел спектакле алга таба мәктәп бакчаларда, дәваханәләрдә дә куелачак. Театр Кыш бабайы барлык балаларын да котлап өлгерергә тели. Хочу поздравить жителей города Набережный Челнов с наступающим Новым годом. Пожелать здоровья, счастья. И самое главное, хочу, чтобы мы понимали друг друга. И вот когда мы начнем понимать друг друга, у нас будет все хорошо. Счастье, здоровье и любовь. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Яңа ел җитәргә санаулы көннәр калды. Хәзер шәһәрдәшләрнең күбесе бүләк эзләп кибетләрдә йөри. Ул затлы да, матур да булырга һәм әлбәттә иясенә ашарга тиеш. Нәфис затларның күбесе тун турында хыяллана. Аны ничек сайларга? Киңәшләр алдагы сюжетыбызда.
Uzun hem kıska zamanşa tunlar şeşki hem mutondan baş kiyimlerinin türlerin sanap bitirgisiz. Köngülüngnin deyintili şunusun saylap al. Beyleri kulay bütün ülşemlerde var. Kamaz Medeniyet Yurtunda Tun Bazarı dip isimlengen yerminke açıldı. На нашей выставке Bizning ko'rgazmada Pятигорскidagi 5 fabrikaning tunlari o'rin oldi. Ularni tikkanda bari tik yaxshi materiallar gina kullanıla. Biz sifatli tunlar hem alarga qulay bayalar garantiyalaymiz. Tunlar sıfatı için burçılası yok. Пятигорский indi köptenen Rossiyadagi eng oldingi meh fabrikalarından eseplene. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Min bir neçe yıl ilk birde tun algan idim. Hazır яңа türlerin kiyip qararga keldim. Indi baş kiyimi aldım. Birde barlık eştegiler için kiyimler var. Şuna göre tilegen her kim kile ala. Здесь очень большой выбор шуб. Munda bik eybet tunlar bik matur sifatlı. Bik eybet dostlarını da şakıraşakman. Eli hamanda köngülügizge uşagan tun tapalmıysızmı? Tunlar yerminkesine aşığız. Ko'rgazma 14 dekabrdan 19 dekabrga kadar ertangi 9dan kechki 7ga kadar işleyecek. Sport яңалыкларыннан Шалыда мини-футбол буенча турнир төгәлләнде. Бу шәһәрдә футбол федерациясе яңарышыннан соң беренче уен. Финал Яршалы спорт мәктәбендә үтте. Җиңүче кем булыр? Бу сорау җанатарларны уен ахырына кадәр киеренкелектә тотты. Шалыда футбол федерациясе яңарышыннан соң мини-футбол буенча бу турнир беренче рәсми уен булды. Анда 8 команда катнашты. Оештыручылар әйтүенчә, беренче коймак түйерле булмады. Я думаю, что на будущий год интерес будет больше. Киләсе ел кызыклы булырга охшаган. Без инде бүген уеннар расписаниесын язуны төгәлләп киләбез. Бүгенге турнирда ел саен оештырылачак. Уенда башта Рим Дизель һәм ТЭС командалары лидер иде. Нәтиҗәдә ТЭС 3нче баскычка менде. Компонент командасы җиңү яулады. Алар көндәшләре Көңгөрәк командасын 10-2 исәбе белән җиңде. Турнир давно не проводился. Все-таки Турнирның күптән оештырылганы юк иде инде. Яңартырга булдык. 3-4 команда беренче урын өчен көрәште. Көндәшләр җитди иде. Турнир кызыклы булды. Мини-футбол буенча киләсе турнир 2016 елның ахырында оештырылачак. Лесенханова, Константин Величко, яңалыклар. Атнаның беренче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Алар белән сезне мин, Лесенханова, таныштырдым. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.